Тұр әлі ұлым Ғарифжан, қайынлыққа барға уақыт. Бары бүгін таңда ғына қайындарының жырлый-жырлый яфрақ ярғанын тыңлап бола. Әтенің айтқан бұл сөздері бик тә сәйір болып қиылды. Нешік енді қайындарының яфрақ ярғанын тыңларға мөмкин. Әмма әтеге артық сұраулар беріп үйденмеді. Вақыты жеткәч әте барсында өзі аңлатыр әлі дейді. Ол колхозда агротехник болып ішіне. Күндері тулысынша басуда уза. Жер ішкәрту, шәшу, ору. Барсы ішінде ол жауап бола. Ол еш қына мені де өзі білән ала. Үләнләр, өсімліклер білән таныштыра. Әти хәтта кішкене бүжетлерінің де ғамын білә. Оларның файдалары, зарарлары турында қызыклы итеп сөйлейді. Авыл тирәсендәге шишмә инешләр турында ул әллә нинди риwаятлар белә. Туктап су эчкәндә, яки әлсерәгән битләребезне юганда, менә шуларны сөйли. Кашкарны җигеп дружкага менеп кунакладык та, юлга кузгалдык. Әти белән дружкага утырып барулары үзе бер рәхәтлек. Ерак басу түрендәге кайынлыкка килеп җитәбез. Урманның менә бу ягында яшь кайыннар үсә. Без әти белән кайыннар арасына узабыз. Тыңла, улым, ди әти. Кайыннар белән шушындый назлы көнлегенә җырлый-җырлый, ярыша-ярыша яфрак яралар. Бүген аларның иң бәхетле көне. Мин әтидән аерылып, эшкәрәк узам. Туктап кала. Тып-тын кайынлык эченә күктән ниндидер сыңлау тавышы иңә. Аларга дистәләгән кошларның ярышып сайравы, үзара сөйләшкән шыбыр кына тавышлары ишетелә. Шатлап ачылган бүре кабырчыклары кыштыртап җиргә коела. Birazdan мин аларда таныш ритмлар, таныш моңнар тоеп алам. Сихрле моң дөньясына чумам. Онытыла, кайыннар җырлый. Әти туктап калган якка борыла. Аның йөзендә шатлыклы елмаю. Сизгән ул минем кайыннар җырын аңлаганымны. Ул канәгать. Әти, тагын барырбыз әле кайыннарның яфрак ярганын тыңларга дидем мин. Әтигә борылып. Юк инде, улым. Мөгъҗиза елга бер генә була. Көн сайын кабатланмый. Менә киләсе елга матур яз килсә, барырбыз кайыннарның яфрак яруын тыңларга. Насип булса, диде ул. Әмма алдагы елларда кайыннарны тыңларга насип булмады. Борчулы, газаплы еллар булды ул безнең өчен. Әмма үсеп җиткәч, берничә мәртәбә тыңлау бәхетенә ирештем мин. Кайыннарның яфрак яруы. Ул мизгелләрнең бәхетен уртаклашырга әти генә юк иде янымда. Күп еллардан соң композитор Рөстәм ага Яхин белән бергәләп язган Кирим әле урманнарга җырының көен фортепианода уйнаганда тоймаладым мин. Кайыннарның яфрак яруы. Бәлки ул да бала чагында кайыннарның яфрак яруын тыңлап йөргән булгандыр. Кем белә? Kerimeli
ничә ел элек язылган Керим әле урманнарга җыры халыкның шатлыкта да, моңлы чагында да зур бәя биреп торучы маяк булып яна. Әйе, бүгенге көндә җир шарында бу җырны белмәгән татар юктыр мөгаен. Шулай уйларга нигез бар. Композитор Рөстәм Яхинны, мәшһүр җырчыбыз Хайдар Бигишевны белмәүчеләр аздыр. Әлеге җыр җаннарны моңландыру, сафландыру көчен һаман югалтмый. Халык җырлары дәрәҗәсенә менеп, күңелләребездә яши бирә. Хәерле көн исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бирегә килгән һәркем шигъриятның иң матур бизәкләрен алып, гади генә каләме белән дөньяга шигырь дигән могҗиза тудыручы, гадилеге, эчкерсезлеге, туры сүзлеге белән һәркемнең йөрәгендә урын таба алган Гарифҗан ага Мөхәммәтшинның шигъри аланына җыйналды. 2021 ел Татарстан Республикасында Туган телләр һәм бердәмлек елы дип игълан ителде. Шул нисбәттән Татарстан Республикасының тел күптөрлеген саклау саларында муниципаль мәдәният учреждениеларына ярдәм итүгә юнәлдерелгән проектларны һәм чараларны гамәлгә ашыру гранты Балташ үзәк китапханә уңышларына тагын бер җиңү алып килде. Моңлы күңел дип аталган рәхмәт сезгә. Моңлы күңел дип аталган проект нигезендә Балташ җирлегендә иҗат итүче якташ язучыларыбызның рухи байлыгын үсеп килүче буыннарга җиткерү, саклау тора иде. Бу ел улуг әдибебез Гарифҗан ага Мөхәммәтшинның иң матур бәйрәмнәре 80 яшьлек юбилей елы. Проект саларында шагыйрьнең юбилеена моңлы күңел дип аталган әдәби очрашуны да максат итеп куелган иде. Хыяллар чынга аша шулай бит, кадерле дуслар. Чөнки без бүген Гарифҗан аганың шигъри бизәкләрен алып, һәрберебездә күңелләргә инҗе сибәрбез. Кызганыч, ул бүген кичәбезгә килә алмады. Шуңа да карамастан күңеле белән чыгыш ясаган һәрбер нәфис сүз осталары янында булыр дип уйлыйбыз. Әйе, шигъри аланда район күләмендә узган Гарифҗан Мөхәммәтшин шигырьләре һәм аның сүзләренә язылган җырлар бәйгесенә бүген биредә нәтиҗә ясалачак. Бәйгедә 60 нәфис сүз остасы катнашып, шагыйрьнең балалар, өлкәннәр өчен язылган шигырьләрен күңелләрне тибрәндерерлек көйләргә салынган җырларны тәкъдим иттеләр. Кеше күңелендәге тойгыларның агышын елга агышына охшатып була микән? Мөгаен буладыр. Күңел агымының да ярсып шаулаган дәһшәтле бусагалары, җәелеп аккан тугайлары, шомлы чыңгыллары һәм шит күзләргә күренмичә генә сабыр һәм тын гына гомерлек уйга талган яр куеннары була. Дөньяда яшәгәндә син тормыш юлында үз изеңне калдырырга тиеш. Безнең юбилярыбыз чын мәгънәсендә үзенең тормышы, үз фәлсәфәсе, үз аңы булган кеше Балташ данын еракларга, чит төбәкләргә дә аваз биргән әдип булып танылды. Әйдәгез әле, үзе булмаса да алкышлап үтик әле. Шушындый улуг әдибебезнең юбилей кичәсеннән булсын алкышлар. Инде хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызга гармония кызлар вокаль ансамблен чакырабыз. Ашкыну, Гарифҗан Мөхәммәтшин сүзләре, Луиза Батыр Болгарики. Әллә инде күңел
Жаным иркәләде, авыл кичләренең моңсулыгы. Әллә инде шушы моңсулыктан авылыма жанның ымсынуы. Авыл таңнарының тантанасы мәгънә бирде күңел гамнәремә. Әллә шуңа гомер буе жаным гашык минем авыл таңнарына. Гарифҗан ага бик бәхетле кеше. Аның дистәдән артык китап, 6 дистәдән артык җырлары. Ул Балташ энциклопедиясенең 1-2 тома авторы, публицист, тәрҗемәче буларак үз урынын әдәбият дөньясында билгели алды. Бәлки моңа туган авылы Арборның искиткеч табигате, әтисе утырткан каеннар полосасы, Кетей урманы, бұрмаланып аккан Арборка елгасы, җырлап аккан саф шишмә суы сәбәпчедер. Туган авыл. Ул күңел пишмагында гомер буе сагындырып, җылытып янучы нәни генә бер учак, хәтер учагы. Вакытның кырыс җилләре сүндерә дә, сүрелдерә дә алмыяны. Туган авыл, ул аннан аерылып киткән кешеләр өчен рухи Мәккә булып тора. Туган авыл, ул кояшлы балачак истәлекләре, әткәй бабакай күмелгән зират, әткәй, әнкәй нигезе, тарихи серләр саклаучы сукмаклар, матур атамалы елгалар. Аның балачагы авыр сугыш елларына туры килсә дә, шигырьләрендә һәрвакыт яктылык, самимилек, эчкерсезлек ята. Сәхнәбез түренә бәйгенең иң нәни нәфис сүз осталарын 5 яшьтән 7 яшь аралыгында призлы урын алган укучыларыбызны чакырып үтигәле. Әйдәгез, сезнең алкышларыгыз астында алар бик дулкынланалар. Шушында нәни генә дусларыбыз безнең иң матур шигырь осталары булып танылдылар. Инде сезнең игътибарыгызга шушы яшь аралыгында 1-нче урын алган Сосна авыл китапханәсе укучысы Закиров именле микрофон каршысына чакырыйк әле. Әйдәгез әле. Имен килә матурым. Гарифҗан Мөхәммәтшин уеннан уймак. Шаярып иде, ваттым күзгене, кыйпылчыкларда күрдем күземне. Бурына җепшек, күзем бер сыңар, авызым кыек, күрсәм кот чыгар. Бу нинди аваз дип кычкырдым. Котым алынып чыгып ычкындым. Курыктым шулай үземнән үзем. Үч алды ахры ватылган күзгем. Ватып күзгегә бакмай икән ул. Иң яхшысы ватмай икән ул. Ваттым, ваттым. Күзгене уйнап, килеп чыкты шул уеннан уймак. Ул кешегә әйдәле үзенә рәхмәт сиңа Эмин матурым. Бигрәк деловой. Тамаша иш бу яным. Инде 2-нче урынны алган иң нәни безнең нәфис остабыз Шипе авыл китапханә укучысы Бадыгутдинова Динә. Әйдә матурым. Ул безгә Гарифҗан Мөхәммәтшинның Югалган йомгак дигән шигырен тәкъдим итә. Гарифҗан Мөхәммәтшин Югалган йомгак. Шаянның псикәем. Тик торганы юк аның. Иш иттергән үзенә әбәкәйнең йоммаган. Яратты аны, тәгәрәтеп уйнады. Күп уйнады, туймады. Әлле берле китепте. Тәннем сүтеп бетерде. Юкка чыгыш булгагы эзләп йөрде арганчы. Арып хәлдән тайганчы. Шулайрак качкан өчен үпкәләде йомакка. Йомак кебек йомарланып, йоклап китте пышмакта. Менә шулай дип сөйләде безгә Динә. Рәхмәт сиңа Динә матурым. 3-нче урынны Балташ үзәк китапханәсе укучысы Закирова Зәкия белән Шеңшәңәр китапханәсе укучысы Фатихов Әдил бүлеште. Сүзне аларга да биреп китик әле. Кызлардан башлыйкмы? Әйдә Зәкия матурым. Урамнан бара Гөлшат, йөзе көләч, үзе шат, кулында ак чиләге, чиләк тулы җиләге, барсы да аңга карыйлар, күзләрен аламлар. Кара сиңа диләр, вәт тырыш бала диләр, мактылар уңган диләр, бигрәк тә булган диләр, мондыкы сирәк диләр, үзе дә җиләк диләр. Әй гырыл атлы Гөлшат, йөзе көләч, үзе шат, сөеп кара Гөлшатка, сорап куйды шул чакта. Үтеп баручы әби, кызым, әйтеп бир әле, кайда җиде җиләкне? Тутыра бу җиләкне.
булган буйны җиләктән кайта Гөлшат. Адель рәхим ит әйдә. Әйдә Адель матурым. Гарипҗан Мөхәммәтшин рәсем ясадым. Яшелгә буяп куйдым җәйге иркен болымны. Җирән белән шул бында уярган кулымны. Кызыл чәчәкләр ясадым, болынга нур тулсын дип. Шәмәхәсен дәстәдем, чәчәкләр мул булсын дип. Якты аяз күк йөзен мин буяп куйдым зәңгәргә. Ни булса кояшны онытсам мин әгәрдә. Тургайсын нинди булан, ялгыз уйнармы кулын? Соры карандаш белән ясап куйдым тургайлар. Алар күктә, кулын җирдә, узыш-узыш уйнарлар. Микан тагын, нишләтим төшнең аган. Бик тырышып карап чыктым тагын бер кат парчасын. Белдем. Юк кулның маңгаенда кашкасы. Барда булды кебек. Куйдым шатлыктан көлеп. Матур булды рәсемем. Ничек булды синең? Алкышларга күнегән идегез әле. Шундый озын шигырь ятлаган Адель. Рәхмәт матурым. Рәхмәт, бик зур әфәрин. Бәйге җиңүчеләрен тәбрикләргә сәхнәгә Балташ муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гайнетдинов Илһам Фидәйле улын чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле хезмәттәшләр, мәдәният өлкәсендә хезмәт куючы хөрмәтле коллегаларым. Күңелдә җанда ничектер сусаган, чөнки мондый чараларның, мондый кичәләрнең инде күптән булганы юк. Әле кичәнең дә ниндие, аның инде асылына, аның дәрәҗәсенә күңелгә үтеп керә торганы. Чөнки гомумән безнең районыбызда гына түгел, милләтебездә үз урыны, үз дәрәҗәсе, үз фикерләве булган, үзенең әсәрләре милләтебез сибелгән бөтен дөньяда, ул Татарстанда гына түгел, ул Россия төбәкләрендә генә түгел, ул гомумән ил күләмендә, дөнья күләмендә кемнәрнеңдер өстәл китабына әверелгән, районыбыз үсешендә гаять зур өлеш керткән, күперләр төзелеше, газлаштыру буенча районыбызның төзелеш өлкәсе, мәдәният, мәгариф, сәнгать өлкәсендә әйдәман булып барган әдибебезнең хөрмәтле Гарипҗан ага Садыйковичның шигъри кичәсенә җыйналдык. Билгеле сәбәпләр аркасында үгетләп карадык, әйтеп карадык, катнаша алмады, әмма менә монда булган җылылык, менә монда булган эчкерсез, ихлас шигырьләр, монда булган моң, ул инде язмаша барып ирешер дип ышанып калабыз. Әле ил көннәребез тынычланып киткәннән соң бу кичәне шушы шыгырым тулы залларда Гарипҗан Садыйковичның туган авылында да күрсәтергә насыйп булсын иде дигән теләктә калам. Бүген биредә шушы тамаша кыла мәдәният өлкәсенең кешенең җанына тәрбия кыла торган шәхесләр. Әгәр дә инде кешенең җанына моң, кешенең җанына шигърият үтеп керә икән, күреп торабыз кечкенә яшьтә 175-нче мәктәптә булган вакыйгалар кабатланмаячак. Сез җанны тәрбияләүчеләр. Җанга
мәдәнияткә нигез салучылар. Ә инде әсәрне илтеп, күңелгә үтәрлек иттереп җиткезүчеләр сез. Менә шушындый шагыйрьләребез бар. Без аларны барларга, зурларга, данларга тиеш. Һәм инде талпынып карадык, Габдулла Тукай премиясына кандидат буларак та үтеп бетә алмады. Без аны быел тагын кабатлыйбыз, Алла бирсә. Кандидат буларак, Габдулла Тукай премиясы лауреаты буларак та Гарҗан Садыйковичны күрергә насыйп булсын. Ә инде бүгенге конкурста катнашкан нәни дусларыбыз, сезгә Гарҗан Садыйкович ирешкән уңышларны 2 мәртәбә, 3 мәртәбә арттырып кабатларга насыйп булсын. Сез районыбызның үсешендә, төзелеш өлкәсендә, мәдәнияттә, сәнгатьтә, мәгарифтә әти-әниләрегезне генә танытучы түгел, районыбызны да танытучы балалар булып үсәргә насыйп булсын. Кем оештырды? Әле бит республика күләмендә җиңдек Рөстәм Мөдәррисовны. Кем язды? Кем тормышка ашырды? Алар биредә утыралар. Сезгә ихлас күңелемнән рәхмәтемне җиткезәсем килә. Гарҗан Садыйкович әле безнең арада пар канаты белән узын, узак, хәерле гомерләр Аллаһ Тәгалә насыйп итсен аңа яшәргә. Ул безнең киңәшчебездә, ул безнең ярдәмчебездә, чөнки президент каршында зур дәрәҗәле җыелышларда чыгыш ясаганда, чыгышны язганнан соң киңәшергә аңлап бар. Һәм кат-кат инанам, әле безнең фикерләү дәрәҗәсе, әле минем фикерләү, минем язу дәрәҗәсе Гарҗан Садыйковичка караганда меңнәр, 100 меңнәр тапкыр әз икән. Чөнки ул мин язган, мин алып барып биргән, мин әйтергә теләгән фикерне икенче яктан гади фәлсәфә шул ук вакытта салып, аны гади эшче янында да, дәрәҗәле җитәкче янында да сөйли алырлык дәрәҗәгә алып барып җиткезә торган җитәкчебез, әдибебез, шагыйребез исән имин булсын, сәламәт булсын. Һәм инде тулы залларда тагын бер мәртәбә шушы кичәне кабатларга насыйп булсын. Дөрестән дә бик җылы, шул ук вакытта гади дә. Бик зур рәхмәт, кемнең өлеше керде, кемнең тырышлыгы керде. Әлбәттә, монда библиотека һәм мәдәният хезмәткәрләре, сезнең өлешегез бик зур. Балалар, ихлас күңелемнән җиңүгез белән тәбриклим. Мондый җиңүләрегез безнең инде ил күләмендә дә, дөнья күләмендә дә сезнең җиңүләрегезне күрергә насыйп булсын. Әти-әниләрегезнең дә һәм безнең дә. Инде нигез салучылары монда утыра, ул җиңүләрнең башлангычын. Бәйрәм белән, шигъри бәйрәм белән, һәм инде октябрьдә үткән булса да Гарҗан Садыйковичны олуг юбилей белән, әле 1000 яшәсен, безнең арада булсын. Илһам Фидәевич, инде нәни шигырь сөючеләребезнең котлауны зинһар өчен сез кабул итсәгез иде. Әйтегез әле, без инде Илһам Фидәевич котлап бүләкләр биргән чиракта алкышларга күмигәле үзләрен, кем белә, бәлки алар киләчәктә, Алла бирсә, зур сәхнәләрдә чыгыш ясый торган нәфис осталарына, сәнгать эшлеклеләренә әверелерләр, Алла бирсә. Әйдә, кызганмагыз әле, әйдә карагыз. Алар бит сөйләнер, аларның беренче чыгышлары бит әле, җаннарым. Алар шул хәле куркалар бит. Динәне чакырабыз. Әйдә, кызганмагыз әле, әйдәгез әле. Матур хисләрдән кайтып китсен әле безнең кечкенә балаларыбыз. Киләсе бүләгебез безнең Закирова Зәкиягә. Һәм инде Фатихов Аделне чакырабыз, шулай ук үзенең бүләген алырга. Күмәк фото төшерергә чакырабыз сезне, балалар.
Әйдә, Зәкия. Дине, шықма тұрып. Білеген ол. Әйдә, матур етіп елмайығыз әлі. Әне қызмет газетсінен шығасыз қазір бүгін өп. Жанларым шығарып матур етіп елмайығар деймен. Нешік ол қышламайсың енді оларға. Бик зор рәхмәт. Хөрмәтле балалар, хөрмәтле конфиденция, сезне үз урыныңызга озатабыз. Ә сезнең каршыгызда Рөстәм һәм Гөлчәчәк Хасановлар башкаруында татар халык биюе. Рөстәм һәм Гөлчәчәк Хасановлар. Районның иң матур биючеләре шулай бит. Бар булмышы белән авыл баласы ул. Шуңа күрә язган һәр юлыннан юкәләрдән бал тамган кебек хис тамып тора. Әлеге хисләр сада, ихлас кына түгел, бәлки чын халыкчандыр да. Белеме буенча физик булса да, шигырьләре баш ваткыч формулалары кебек түгел. Киресенчә, гади. Чөнки ул гадилелекнең биеклеген аңлый торган игенче, җир кешесе. Җиргә, күктә йөзгән болытларга, урманнарда үскән агачларга, игеннәргә теләктәш, фикердәш, хистәш итеп караучы олы шагыйрь ул. 8 яшьтән 12 яшь аралыгында нәфис сүз осталарыбыз бик күп булды. Шуңа күрә аларның иң-иңнәрен сайлау җиңел эш булмады. Бу яшь аралыгында күбрәк Гарифҗан аганың туган як, туган авыл, табигатенә багышланган шигырьләрне үз репертуарларына алганнар балалар. Әйдәгез әле, хөрмәтле тамашачылар, сезнең алкышларыгыз астында әлеге яшь аралыгында беренче урынны алган Балташ китапханә укучысы Аскар Вазилияне шакырга бирегә. Гарифҗан Мөхәммәтшин, туган авыл.
Кадерле җимешле, җырга салып җырлап була, исеме дә килешле. Инеш буйлап болыны, болын тулы гөлләре, гөл тулы болыны нәкътә әбиемнең күлмәге. Каршысында таулары, тауларында урманы. Әйтегез, кемнең бар шул авылда булганы? Ничек аның исеме? Белдем дисеңме? Аңладым белгәнеңне, болынында йөргәнеңне, суында йөзгәнеңне, җимешен изгәнеңне. Ул минем туган авыл, ул синең туган авыл. Үзең туган авыл гына шулай матур була ул. Шынында шундый мәгънәле сүзләр менә шул туган авыл турында. Гарифҗан аганың үз китапларында шигырьләренең башка телгә тәрҗемәсе юк. Ләкин Кырыксерма авылының нәфис сүз остасы Шестакова Амалиягә бәйгедә катнашыр өчен Никитин Василий Петрович аның Роза Ландыш Миләүшә шигырен удмурт теленә тәрҗемә ясаган. Нинди яңгыраш алды икән шигырь? Тыңлап үтик әле. Гарифҗан Мухаммедши, Роза Ландыш Миләүша, сады чашка будыта, котку чашка палеша, шинёсыз имальдыта, үзёсыз май, гордёсыз, төдёсыз, чужёсыз, чагырёсыз, көня пөртен тушёсыз, садамы ныл ёстышо, чашкалы соос кылшо, о кылыш демон ужин, люкалозе мозг ужин. Бекзур рәхмәт, Амалия, спасибо большое. Амалияны тәбриклибез һәм инде ул шушы шигыре белән икенче урынны яулады бу бәйгедә. Сәхнә түренә шулай ук шушы яшь аралыгында икенче урынны яулаган Норма авыл китапханә укучысы Марданов Раил. Өченче урын ияләре Балташ китапханә укучысы Гарапшина. Һәм Хабибуллина Илдарияны чакырабыз. Көшкәтбаш авыл Гарапшина Альмира икәнен гафу итегез, мин күреп бетермәдем. Көшкәтбаш авыл китапханәсенең нәни укучысы Гыбайдуллина Мәдинәне һәм Хабибуллина Илдарияны чакырабыз. Алкышлары күмегеләйдегез әле бу укучыларыбыз безнең 8-дән 12 яшькә кадәрге аралыкта җиңүчеләребез әлеге бәйгедә. Инде безнең күрше нәфис ustaларына бүләкләрне тапшырып үтик. Шулай бит кызлар, әйдәгез әле, егетләр. Бездән алкышлар инде әйдәгез әле, хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез. Беренче урынны безнең Аскарова Зилия яулады. Икенче урында Шестакова Амалия. Шулай ук инде икенче урынны безнең Марданов Раил. Нәни достарыбыз, сезнең уртага басуыгызны сорыйбыз һәм инде күмәк фотога төшәбез барыбыз бергә. Елмайдыгыз балалар, матур итеп. Хезмәт бәсәсен үзегезнең карыйсыгыз була. Идәле матур. Рәхмәт әйтегез әле алкышлар белән аларны сәхнәгез артына узатыйк. Рәхмәт сезгә балалар. Хәзер инде рөхсәт итегез сәхнәбез түренә. Кабаттан Марданов Раилне чакырасы иде бугай безнең план буенча. Марданов Раил башкаруында ул үз баяны белән әлбәттә инде сезгә музыкаль композиция ясый. Гармон
Бу егет турында егет дип әйтгәндә мен чөнки менә ул чын татар егете булып сезнең каршыгызда басып тора. Раил күп кырлы талант иясе дип әйтер идем инде менә интернет заманасы үзегез дә карап белеп торасыздыр инде Instagram битләрендә. Әле генә Раил шундый зур уңыш белән Мәскәү каласыннан кайтты. Ул анда Культура народов России от истоков до современности дип аталган фестивальдә катнашып, лауреат исеме алганчы. Алкышларга күмәйләр Раилне әйдәгез әле. Молодец, алда да аңар шушы сәнгать өлкәсендә актардып, матур йолдызчык булып янарга насыйп булсын иде. Рәхмәт сиңа, Раил. Бар игътибар Раилгә. Молодец. Гармон моңнары менен шулай һәр вакыт яңгырап торсын иде шулай ретендә.
Сыз. Кайыннарның яфрак ярган җыры аның гомер буена озата киләчәк. Әгәр урман тымдыгы кычагына кирип чумсаң, язның бердән-бер көнендә генә була торган тамашада урман җырын ишетә аласың икән. Бере кайрыйлары кыштыр-кыштыр әни куенның өзелеп җиргә кыйла. Аның эченнән әле турайы, матурланып җитмәгән җитди яшел яфрак дөньяга аваз сала. Әлеге могҗизага кошлар сайравы, урман тереклекнең сулыш алуы кушыла. Шуның белән бергә күңелдә табигать җыры уяна. Туган җир сулышы күкрәккә кирип тула. Гарифҗан Мөхәммәтшин бөтен булдыгы белән авыл малае. Әмма җиргә, күктә йөзгән болытларга, урманда үскән агачларга, кырдагы игеннәргә теләктәшләр, фикердәшләр итеп караучы авыл егете ул. Җир кешесе. Ул шигырьләрен дә өстәл артына утырып түгел, бәлки басу кырларда йөргәндә яза. Көн төнгә тоташкан сәгатьләрдә генә ак кагаз белән кавыша ул. Көн дәвамында исә ул фәкать җитәкче район хуҗаларының берсе. Беренче шигырьләре 1959 елда комбайнчы булып эшләгәндә штурвал артында туа. Әмма ләкин кызганыч, әлеге шигырьләр бүгенге көнгә кадәр сакланмаган. Шигырьләрен бер каяда тәкъдим итми ул. Күп еллар үткәч кенә бер шигырь дәфтәре язучы Габдрахман Минский күзенә чалына. Ул аны Хәсән ага Туфанга күрсәтә. Хәсән Туфан каләм эзләрен саклаган. Фатихасын биргән бу дәфтәр Гарифҗан абыйның үзендә саклана бу көндә. Иҗатының шактый бер чорында ул үзенең шигырьләрен район газетасында Мөхәммәд Гарипов имзасы белән бастырып килә. Поэзия аксакалларының фатихасын алган, көне-төне иҗат газаплары аша бүгенге көндәге югары дәрәҗәгә ирешкән, өлгереп җитешкән шагыйрыбыз ул. Гарифҗан Мөхәммәтшинның шигырьләрен укыганнан соң күңелдә яхшы тәэсирләр кала. Бу шагыйрыбыз гүяки табигатьнең халәтен яхшы сизә, хис итә һәм шул халәтен матур итеп, җиңел итеп, матур мәгънәле итеп әйтә ала. Әйбәт хәл бу. Хәерле юллама бездән, абыйлардан. Жағы шағир болып яралған, тумыштан шағир болып туған кіші, ирегі жылысын шиғыр юлларына салар. Шиғыр аша ирек жылысын кішілерге, басу қырларға, аларда шаулап өскен игенлерге, көктегі қышларға ерештіре. Шунды ирек жылысы Гарифҗанның һәр шиғырында біркелеп тұра, жанны үрете. Гарифҗанның иң әйбәт шигырьләре, әйтәсе килгән фикерләре халыкчан, үтемле формада бирелү белән аерылып торалар. Күп кенә шигырьләре музыкаль, алар көй язуны көтәләр. Гарифҗан туганкай, синең шигырьләрең миңа бик тә ошадылар. Как раз мин теләгән темалар. Кокошкина юлында бик әйбәт. Әле бер шагыйрь дә әйтә алмаган фикерләр, агымнар бар. Батырлар юлы да шәп. Безнең шырны чагылдырган Иделдә дә начар түгел. Мин аларга һичшиксез көй язармын. Халык күңеле сизгер. Очраклы әйберләрне кабул итми. Ә инде халык күңеленә кергән икән. Димәк, шагыйрь шигъриятның ниндидер бер эчке агымы. Укучы күңеленә үзенең юлын тапкан. Бу инде табигый сәләт, шагыйрлек дигән сүз. Гарифҗан Мөхәммәтшин иҗатына ике сыйфат хас. Беренчесе халыкчанлык, икенчесе авылчанлык. Ул матур мәгънәдә авыл шагыйре. Яшьтән 18 яшь аралыгында катнашкан нәфис сүз осталары
Гарифҗан аганың фәлсәфи, тел, рухи байлык турындагы шигырьләрен үз репертуарларына алып катнаштылар. Сәрдек авыл китапханә укучысы Кашаева Әминәгә тиңнәр булмады. Аның тарафыннан сөйләнгән шигыре беренче урын алды. Рәхмәт Әминәгә. Кызганыч, бу кыз бала бүгенге кичәбездә катнаша алмады. Шулай да аның китапханәчесе биредә утыра Физия. Ул кайтып сезнең алкышларыгызны тапшырыр дибез. Шуңа күрә әйдәгез әле алкышлап алыйк әле. Беренче урында Сәрдек авыл китапханә укучысы Кашаева Әминә булды. Әминә авыр авыл китапханәсе исеменнән чыгыш ясаган Хадиева Камилә исә шын татар кызларына хас моң белән Савыгу шигырен сөйләп икенче урын яулады. Тыңлап үтик үзен. Миңа бүген бөтен дөнья үтә гүзәл һәм яңа. Беренче кат күргән кебек карыйм зәңгәр дөньяга. Рәхәтлегем сыйдыра алмыйм күңелемнең түренә. Елмаюым буып авыр бар җиһанга түгелә. Кояш бүген күп мәртәбә яктырак яна сыман. Йөзеп барган аккыш кебек бондағы ак томан. Дәрт, моң күбрәк көндәгедән тургайларның җырында. Аркасын куеп кояшка калкулык бар җылана. Тау тирәкләр дә сифарак, күп сүзлерәк усаклар. Гуялар менә хәзер мине килеп кочаклар. Миңнә түгел, бар дөнья шатлыкка чумган кебек. Каршыма килә кешеләр, елмаеп, балкып, көлеп. Яңа туган сабый кебек тоям үземне бүген. Күптән җуелган садалык балкыта күңел күгем. Күңел ни дәрәҗәдә шундый катлаулы хис икәнлеген безгә Камиләбез күрсәтте. Инде Камилә янына шушы яшь аралыгында 3нче урын алган Кенәбаш авыл китапханә укучысы Сөңгатуллина Ләләне алкышлар белән биргә чакырыйк әйдәгез әле. Рәхмәт Ләлә. Кызларга инде алдагы көннәрдә дә уңышлар теләп шушы бәйрәмнең матур истәлекле бүләкләрен тапшырыйк һәм әлбәттә инде сезнең алкышларыгыз хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт сезгә кызлар. Фотога төштегезме? Зөфия төшергез иман итеп фотога. Рәхмәт сезгә кызлар. Уңышлар сезгә бик күп. Хәзер инде рөхсәт итегез сәхнәбез түренә Эльвира Хадиеваның үзендә чакырып үтәргә. Татлы хыял җыры белән Гарифҗан Мөхәммәтшин сүзләре Эльмира Галимова кие. Кайнар алкышлар астында Эльвира Хадиева. Yazılır bu ötkerden küngeli
Рәхмәт Эльвира өзіңе. Тоқталып тын қалда бір тыңла. Жырлайлар, бұдайлар, арышлар. Ауыл кішісінің илахи хұзырлыққа ие болған мезгіллері бола. Бұлында пішенер хуш ис бүркігенде, басуда ашлықлар үлгіргенде, омарталықта бал суыртқанда. Шушы хәлетне ғажайып ұста итеп шиғри юлларға сала ол біздің шағиребіз Ғарифжан Мөхәммәтшин. Туған яқ табиғатын мұңға түріп күйге салушы, хізметке мәхәббәт жырлаушы шағиребіз ол. Ол түбәгіміздің бұлбұллары білән сайраша, шишмәләре білән сірләшә, орманнары білән хызурлана, кішілеріне дан жырлай. 18 яшьтән югары укучыларыбызның саны бәйгедә күп булуы безне бик сөендерде. Димәк, Ғарифжан аганың шигырьләре үсеп килүче буында да яңгыраш таба дигән сүз. Әлеге яшь аралыгындагы укучылар аның Кара диңгез, Кеше күңеле, Чистарыну, Алтын балык турында заманча әкият, Теләк, Хәйкәл янында һәм башка бик күп шигырьләрен комиссия каршысында сөйләделәр. Инде Татар моңа дигән шигырен бик күп катнашучы сөйләде. Әмма ләкин Салавыш авыл китапханә укучысы Халилов Салаватка тиңнәр булмады. Димәк, сезнең каршыгызга беренче урын алган әлеге яшь аралыгында Халилов Салават, Татар моңы. Татар моңсыз яши аламыни? Татар күңеленә моң кирәк. Тальяныңны гына сузып җибәр. Дәррәү кушылыр аңа мең тирәк. Мең тирәккә куңа мең сандугач, шундук алыр аны күтәреп, тымырылыр ул моң җиде күккә, зәңгәрлеге артыр күкләрнең. Кайда гына тыңламадым икән, моң саркыган татар көен мин. Сайрар кошлар, тал кирәкләр белән, һәр бормасын әлле киемнең. Ишкәкче кан, җырын кили-кили, ярга кага идел дулкыны. Карурманны көйләп сыкрый урман, тарихлардан калган сул куа. Әдрән диңгез ярларында йөрдем, алар инде каян откандыр. Нәкъ татарча шаулый дулкыннары, әйтерсеңләр, мине көткәндер. Былтабыда су кыйынганым бар, аккышлары белән янәшә, аккышлары аның күзгә карап, гел татарча гына эндәшә. Татар моңсыз яши аламыни?
Моң таба ул һәрбер аваздан. Бәлки, шул моң саклагандыр аны. Меңдән ничә вахши явыздан. Бәлки халкым тарих шыңгылларын моңы белән имин үткәндер. Шул моң аңа сынмас канат, шул моң аны татар иткәндер. Кайда йөрсәм, тоям татар моңын. Ул уйлы да, моңлы, шаян да. Кара елларда да тынмаган ул. Тынмас инде килер заманда. Рәхмәт Салават, шунда менә горурланып, мин татар дип сөйләгән җегетебез рәхмәт сиңа. Икенче урында әдипнең ярый әле шигыре белән күңелләрне яулаган Кили авыл китапханәсе укучысы Хафизов Искәндәр. Шулай ук Битәрләнү шигырен сөйләгән Пыжмара авыл китапханә укучысы Латыпова Рәмзия бүгенге кичәбезгә кызганычка килә алмадылар. Аларны әйдәгез бер алкышлап котлап үтик әле. Кызлар алкышларын тапшырырсыз ягъни китапханәчеләр. Әмінә үшінші урынны ise Смейл авыл китапханәсе укучысы Галиева Осия апа белән Нүнәгәр авыл китапханә укучысы Тлякова Зөлфида апалар бүлеште. Әйдәгез әле аларны сәхнәгә сезнең алкышларыгыз астында шакырыйк әле, әйдәгез әле. Салават чык моторым, чык кызлар янына, кая кереп киттең? Әйдәгез әле алкыш шигырь, әйдәгез белән инде өлкән буын яшьтәге безнең китап укучыларыбыз да мотор итеп шигырьләрен сөйләделәр Гарифҗан аганың, шулай бит инде. Алкышларыгызны әзгән туктатып торыйк, чөнки әлеге нәфис сүз осталары янына, мин әле яңадан шигырь сөючеләребез янына иң өлкән буын дип шундый номинация бирдек әйме. Әлеге номинацияга Салавыш авылыннан Сибагатуллина Җәмилә апа белән Борнак авылыннан Сәләхетдинова Миләүшә апалар ия булды. Әйдәгез аларны да алкышларга күмик әле. Бирегә чыксыннар әле алар да, әйдәгез әле. Җәмилә апа, Миләүшә апа, рәхмәт итегез әле. Күрәсезме, ничек мотор итеп татар хатыннарына хас шундый мотор яулыклары бәйләп алар чыгалар. Җәмилә апа инде безнең гармуннан аерылмый баяннан. Баян битиме? Или гармунмы? Баянмы? Әйдәгез дип кызганасыз каралей. Һай Ходаем. Котлыйбыз, чын күңелдән. Истәлекле мотор бүләкләрне кабул итеп алыгыз, зур итеп ярыймы? Һәм инде сәхнәбез түренә Җәмил апайның үзен чакырып үтәсебез килә. Аның башкаруында аулак җыры Луиза Батыр Болгари кие. Гарифҗан ханачы сезләре, шулай бит. әлбәттә. Рәхмәт сезгә бик зур. Таныштыра, кавыштыра, очраштыра алай. Алларыйда йөрмәгән егет күзенә бар сайламый. Моңлыйдан гармуннарда кемнәр уйный алай. Ай уйнамаган егет күзенә йөрмәгән сайламый. Алларый, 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 алларый. Уйнада да җырлада да биендә дә алларый. Алларый, алларый, эй алларый, алларый. Уйнада да җырлада да биендә дә алларый. Тараламың урамнарга кемдә бүген алларый. Алларый да туган сөю гомерне ул алдамый. Моңлыдан гармуннарда кемнәр уйный алларый. Үзен ягыгы кисенә яр сайламый. Алларый, алларый, эй алларый, алларый. Уйнада да җырлада да биендә дә алларый. Алларый, алларый, эй алларый, алларый. Алларыйга йөрмәгән кыз егет күңеле яламый. Уйнада да җырлада да биендә дә алларый. Алларыйга йөрмәгән кыз егет күңеле яламый. Бу алкышлар сезгә, Җәмилә апа, рәхмәт сезгә бик зур. Инде бүләгендә тапшырып кызлар әйдәгез әле сәхнәдә мотор итеп. Баянны куй, Җәмилә апа, авыр бит ул. Анда бүләк тә өстәле әле. Куй син аны, куй. Чыга әле сәхнәбез түренә, чыга Җәмилә апа мотор. Кабаттан алкышлар әле, әйдәгез. Җәмил апайның үзен. Җәмилә апа мотор итеп фотода төшәле, Гөлнар басар Җәмилә апа янына. Мотор итеп чыгыз әле, истәлеккә калсын әле. Моңыгыз сайытмасын, Җәмилә апа, рәхмәт сезгә бик зур.
Гарифҗан аганың иҗатында җырлар аерым урын алып тора. Рөстәм Яхин, Фасил Әхмәтов, Сара Садыйкова, Луиза Батыр Болгари, Азат Хөсәйнов, Әнвәр Шаһимаратов, Мәсгүдә Шәмсетдинова һәм бик күп танылган композиторлар аның шигырьләренә 60-тан артык җыр иҗат иттеләр. Күп җырлары халык арасында киң популярлык казанды. Кәрим әле урманнарга, Яшьлегем кайтавазы, Аулагый, Яшь сылуга кебек җырлары төрле елларда татар җыры фестивальләрендә лауреат булды. Аның җырлары Хайдар Бигишев, Зөһрә Сәхәбиева, Зилә Сөнгатуллина, Зәйнәп Фәхретдинова, Зөфәр Билалов, Габделфәт Сафин, Раяз Фасихов һәм башка җырчыларыбызның репертуарында яңгырады. Моңлы күңел бәйгесендә югары әйтеп үтелгәнчә әдипнең шигырь юлларына язылган җырлар да урын алган иде. Кичәбезнең башында җырланган Кәрим әле урманнарга җырына бәйгедә бик күп катнашучы мөрәҗәгать итте. Ләкин бәйге булгач инде иң матур җырчыны сайларга туры килде, шулай бит инде. Һәм инде сезнең алкышларыгыз астында әлеге җыр номинациясендә беренче урын алган Арбор китапханә укучысы Хабибуллина Әклимәне чакырыйк әйдәгез әле. Шуны кадәр матур итеп бырмалар урманнарга алып кергән өчен аның моңа бер вакытта да саекмасын. Безне һәр вакыт сөендереп, күңелләргә нур биреп, моң биреп яшәргә насыйп булсын иде. Рәхмәт сезгә, Әклим апа, рәхмәт. Шагыйрьләрдә әйтеп аңлатып бетереп булмаслык моң яши. Кеше моңы, табигать моңы. Бу моң шигырьдә тургай җыры булып һавага күтәрелә. Урамнарда эңгер булып йөри, арыш кырларында рәшә булып агыла. Үләннәрдә күз яше булып, шык булып ялтырый. Шигырь булытның кояшның, туфракның кушылмасы гап-гади ширәм. Шул ширемгә куе шык төшкәндә, тәбиләрең ап-ап булып алага агаранчы, саф, салкын. Саф, салкын, балкып торган шыкларны чәчрәтә йөгер. Һәм шуның рәхәтен сүзләр белән бүтәнәргә берничек тә җиткереп булмый. Ул салкынчык бүтәннәрнең дә табанын кыздырсын. Яшәсен рухи сафлык, яшәсен бөек шигърият. Сезнең башыгызга тагын бер матур тавышлы сандугачыбызны чакырасыбыз килә. Илвина җырлый, әйдәгез әле каршы алыгыз. Гарифҗан Мөхәммәтшин шигыре, Илмира Галимова ки татлы хыял.
Sokmaklardan yaşlı izlermini izlerge biz atlanan korku sokmaklarını barla sarı buranlarda adaşıp avışırmız diye tavışırmız diye Üzüzüne aman oğdaşlar Biz atlanan barlı sokaklarının barla Sarı buranlarda adaşıp Alışırmız diye tavışırmız diye Üzüzüne aman oğdaşlar Üzüzüne aman oğdaşlar Rahmet edin. Hürmetli tamaşaçılarımız, bugünkü kişemiz ahırına yakınlaşıp kile. Hem biz barımız bugün birgeleşip Garipcan Ağa Muhammed Şin'nin icad bakşasında bulduk. Onun icad yemişlerin tatıdık. Заманалар авыр дибез. Безнең халык бик күп авырлыкларга түзгән, шыдан булган. Иң мөһиме рухи байлыгыбыз кимелмәсен иде. Әдәбият, сәнгать әсәрләре, җырларыбыз аша заманага җилләренә бирешмичә, исәнлектә, саулыкта очрашырга насыйп булсын. Инде киләсе очрашуларыбызда матур булыр, матур истәлекләр калып, китапханә залларында сезне һәрберегезне дә көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә, Риза.